Дальний Востокта урнашкан Свободный шәһәренә бүген аеруча җылы кытлау хаты очрасыбыз килә. Яраткан балакайлары, ыныклары Мустафина Милена Илдусовнага 6 яшь тула, дип язганнар безнең тапшыруга Джаббаровлар гаиләсе. Бабакасы Камил Исхакович, әбикасы Руфия Мунировна, апакасы Юличка, карт әбисе Расимә Биляловна. Безнең балакайыбыз алтын төмәбез, Худайдан бирелгән олы бәхетебез. Миленабыз әле кайчан гына туган иде шикелле. Әллә инде үзебездән еракта яшәгәнгәме, без аның үсеп җиткәнен дә тоймадык. Бүген инде Миленабыз балалар бакчасына йөри. Күп биргә, җырларга, рәсем ясарга ярата. Элек картлар әйтәләр иде, балаңның баласы тагында татлырак, кадерлерәк була дип. Дөрес икән. Аныгыбыз бик якын һәм сөекле кызыбыз. 6 яшь кенә булуына карамастан, ул бик игътибарлы, акыллы, күп нәрсәне аңлап яши торган сабый. Безгә дә гел сагынып шалтыратып хәл белешә. Ә инде ял көннәрендә шатланып кунакка кайта. Миленочкабыз, кытлыйбыз сине матур туган көнең белән. Дәү булып үс. Балачагыңда бер нинди борчулар күрмә. Кыш бабай бар теләкләреңне чынга ашырсын. Ә без сине ешрак кунакка кайтуыңны көтеп калабыз. Алтыннан да алтынрак, кадерлерәк кызыбыз. Сине бүген кытларга дип матур сүзләр уйлыйбыз. Күршак сыман бик сөйкемле, күзләр генә тимәсен. Бәлахаза, кайгы хәсрәт янашаңа килмәсен. Ешрак кунакка кайтырга онытма туган якка. Киткәчтән сагындырып син югалмачы озакка. Бигрәк ерак, җитеп булмый, бик кышасы килсә дә, бер кайчанда каушап калма авырлыклар килсә дә. Сине яратып сагынган безнең барын онытма, тормышыңда үтәлмәгән киртәләргә юлыкма. Кытлы булсын, матур узсын 6 яшь тулган көнең, безнең бәхеткә, шатлыкка күмелсен татлы күңелең. Миленочка, якыннарыгызның теләкләрен алар сәлам итеп юллаган күркәм җырда дәвам итәр, рәхәтләнеп, биеп тыңла әле. Время медленно шагает, и всего один раз в год день рождения бывает, и его ребенок ждет. Он мечтательно вздыхает и тихонько напевает: с днем рождения меня, с днем рождения меня, с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения меня. Редко-редко в самом деле он бывает